Халык телендә оялу ярты иман дигән төшенчә яши. Дөрестән дә оялу хисе булмаса, дөньябыз тагын да күбрәк тәрбиясезлек белән тулар иде. Тик кайбер очракта, мәсәлән, үз максатыңа ирешкәндә, оялу хисе комачаларга гына мөмкин. Бүген без шул каршылыкны хәл итәргә булдык. Хәерле сәгатьтә, дуслар, Тат Мустафа киңлегендә мин Лилия һәм без яшьлек тавышы хит парадын башлап җибәрәбез. Киттек! Не кызганыч, бүгенге тапшыруыбызда без Илгизәр Шәйхуллин һәм Айгөл Сәйдашева дуэты белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Аларга уңышлар теләп, яңадан биредә көтеп, озатып калабыз. Аягында булмасам да синең белән бергә, уйларымда мәңгегә, битләреңнән үбәргә. Сине генә яраттым, һаман да яратам. Әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте. Минем торган вокзалымда поездларым китте. Әйе, сиңа калдым, гафу ит син, зинһар. Синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тар. Минем тормыш яңа юлга чыгып газга басам. Синең яңа барам, инде исән калсам. Синең җаның күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиесем килә. Йомшак битләреңә тик кыюлык җитмәс. Сиңа барыр өчен җәйләр үтеп китте. Күңелемдә көзен, күзеңә ничек карап гафулар үтеним. Синнән башка гомеремне мин матурым күрмим. Айдагына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тояллар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар ярадам дигәнне. Бүгенге премьераны да каршы алырга вакыт. Игътибар экраннарга. Şişme ağa tavastından, şişme ağa tavastından, jırlap ağa küme şişmeler. Şişme jırın tınlap alayım, suların güllerge salayım, güllerge mımları kursun, jırlap üstünler. Şildir şildir şişme ağa tavastından, şişme ağa tavastından, jırlap ağa küme şişmeler. Şişme jırın tınlap alayım, suların güllerge salayım, güllerge mımları kursun, jırlap üstünler. Xətirələri özəkni qaytıb düşsəm ələ qaylardan, benim yar yüreğim bulmadı indi su üstündə yatqan taşlarday. Şildir şildir şişmə ağa davasından, şişmə ağa davasından, jırlap ağa gümüş şişmələr. Şişmə jırın tınlap qalayım, suların güllərge salayım, güllərge mımları kursun, jırlap üstünlər. Şildir şildir şişmə ağa davasından, şişmə ağa davasından, jırlap ağa gümüş şişmələr. Şişmə jırın tınlap qalayım, suların güllərge salayım, güllərge mımları kursun, jırlap üstünlər. Şildir şişme ağa, şildir şildir şişme ağa davasından, şişme ağa davasından, jırlap ağa gümüş şişmələr. Şişmə jırın tınlap qalayım, suların güllərge salayım, güllərge mımları kursun, jırlap üstünlər. Şildir şildir şişme ağa davasından, şişme ağa davasından,
Эльвира Уразбахтина ситуацияга бәйле рәвештә генә ояла белергә кирәк дип саный. Һәм аның бу фикере белән без дә килешәбез. Бүген ул 9-нчы позициядә урнаша. Şişme boyuna Hatireler şilegimden taşır Rahatlanıp suda koyuna Eli koyşanına Kalsa da savaşı sulak Tügelmiler küngeli türenler Şaykamaz katırışular buşka Yıllar indi küpten tügelgen Эльмира Әминова оялу хисен нормаль күренеш дип саный. Әле дә булса чит кешеләр янында оялу һәм читенсенү хисе бар икән анда. Кечкенә чагында бигрәк тә ялчан булган. Бары тик сәхнәдә җырлый башлагач кына әлеге хисне бераз гына булса да үзендә бетерә алган ул.
düşlerni tılsıma urala Barlık uylarım galemge torala Eytem bor jihanıga Bäxetli Bule biremin har kimge bäxetni Mähabbet Bari tik mähabbet Yazite nazite Kunglimni Mähabbet Sin yürek türemde Sina min jırlarını bağışlayayım Bugünde Mähabbet Bari tik mähabbet Yazite nazite Kungilni Mähabbet Sin yürek türemde Sina min jırlarını bağışlayayım Bugünde Яшьлек тоңында Гашыкмын язларга Уйларым моң булып Әйләнә җырларга Хыял канатында Очам йолдызларга Нур булып агыламак болытларга Мәхәббәт Бары тик мәхәббәт Язите назите күңлемне Мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм Бүгендә Мәхәббәт Бары тик мәхәббәт Язите назите күңелне Мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм Бүгендә Бары тик мәхәббәт Язите назите күңлемне Мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм Бүгендә Мәхәббәт Бары тик мәхәббәт Язите назите күңелне Мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм Бүгендә Мәхәббәт Син йөрәк түрендә Сиңа мин җырларны багышлыйм Бүгендә Узган атнада премьера булып кергән җырчыбыз ныклы адымнар белән өскә күтәрелә. Игътибар экраннарга 7нче урын. Извините. Мен сізді қорқыттым ба? Әйе, әзгене. Мен купада өзім генә булырмын дип уйлаган идем. Бірге уақыт тезірек өтер. Сағынам койда син күз нурын, сағынам шул инде
башым. Тагын бер күрәсем килә дип, мин сине эзләп тә карадым. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Син булган язларда булдым мин, тапмадым мин сине җәйләрдә. Эзләмә китте ул дигәндәй, кушылды бит миңа җилләрдә. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Еллардан елларга сыналган, югалмас ул безнең мәхәббәт. Йөрәккә язылган исемең, җырларың өчен дә мең рәхмәт. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. 6-нчы урын иясе Динар Зиянгиров та оялу хисе бик кирәк дип саный. Әгәр дә кеше ояла белмәсә, ул кешелексез була дип белдерде безгә җырчы. Моның белән килешмичә булмый һәм Динар Зиянгиров бүген 6-нчы урын синеке. Җәйге матур айда, шәшкәле тугайда, йөргән идек ике якты нур гизеп. Мәңгегә бергә дип, вәгъдәләр биреп, бүләк иткән идем шәшкәләр өзеп. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар.
шешкеле тугай, хислеремнен ышыкмый, иң бәхетле җәем һич онытылмый. Анда мине һаман ромашкалар тоткан, тәүге мәхәббәтем көтәдер сыман. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Аппак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шах итә алар. Фәридә Сыңгатова үзен оялчан кеше дип санамый. Еллар узу белән балачакта булган аның оялу хисе әрсезлеккә әйләнгән дә куйган. Һәрвакыт үзең булып калырга, чама белән генә ояла белергә кирәк. Чөнки ул үз максатына ирешкәндә бик комаучаулый дип белдерде безгә җырчы кызыбыз. Илемне вокзалдан каршы аласы бар минем. Балалар белән әзрәк утырып тора әле. Яшы? Ялларның атында, ят юллар шатында, мин ялгыз юксынам нишләргә? Әткәем боегып, әнкәем яшь кыеп, керәләр ешкына төшләргә. Әткәем боегып, әнкәем яшь кыеп, керәләр ешкына төшләргә. Җырларым
kompaniyasi eng yosh boshqaruvchimiz Oyaz Gabitovning aytganisi, Oyazda uyali tugul ko'proq o'ng'aysizlanuv hissi bor deb sanaylar. Sahnada o'zinikini aytgandir, balaki chog'ida qo'l berib ko'rishirga, o'z so'zini aytirga, kishi oldida shig'ish yasarga uyalib yurgan Oyaz hozir qo'rqmasa zo'r auditoriya oldida shig'ish yasaydi. Ko'rib turasizdir, bugun u 4-o'rinni yavlaydi. E'tibor ekranlarga. Gün çıkıştan gün batışkan Jeyilgen tuğun jirem Küp milletli tatarsan Bu minem gazizilem Tatarstan dancing adam Nurlar çeşip oda bizde dam Şal tarihli sen vatanım Tatar ile Gülistanım Tatarstanım Men yaşlık minem kazanım Bəxitimnin bişəgə Barlıq xalıq öçündə Aşığanın işıqı Tatarstan dancing adam Nurlar çeşip oda bizde dam Şal tarihli sen vatanım Tatar ile Gülistanım Tatarstanım Gırıfledet yollara Her vakitta doğramaz Tatarun kızı ismen Her çok vurur yerde bez Tatarstan dancing adam Nurlar çeşip oda bizde dam Şal tarihli sen vatanım Tatar ile Gülistanım Tatarstanım dancing Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Гыйльфанов та бала чагында оялчан булган. Ләкин үсә төшкәч, кешеләр белән күбрәк аралаша башлагач, әлеге хис юкка чыккан. Ул кирәкле вакытта кыю, тиешле җирдә бераз гына тыйнак була белергә кирәк дип саный. Бүген Рөстәм 3-нче урында урнаша.
бик нык теләсәм дә, төшләремә көндә керәсең. Инде сүнеп барган хисләремне сүндермичә ялкын өрәсең. Син бит хәзер башка суның яры, ә мин ярап үтән инешне. Бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Сәлам юллап язган хатларыңны вакыт ялкыннары ялмады. Без бит инде күптән ят кешеләр, йөрәкенә шуны аңламый. Син бит хәзер башка суның яры, бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Төшләремә көндә керәсең дә, онытырга ирек бирмисең. Яшьлегемә кире чакырсам да, килмисең бит, юк шул килмисең. Син бит хәзер башка суның яры, язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Юк килешми, йөрәкенә никтер килешми. Йөрәкәем никтер килешми. Икенче урын иясе Игорь Дмитриев шулай ук оялу кирәк әйбер түгел. Иң мөһиме тәртип яхшы булсын дип белдерде. Күрәсез, Игорьнең тәртибе бүген бик яхшы булган. Шуңа күрәдерме ул бүген икенче урында урнаша. Кая ашыгасың дөнья кулып, тукталып бер башың күтәрче. Кара әнә өйүң түбәсеңдә, ничек гирли аппак күгәрчен. Dünya kuvvet, dünya kurmi kalma. Yıgır buzmağımır arası.
Вақыт табып шықсын табиғатқа Һәр кем тарта тұрмыш арбасын Сықлана бел күзәт табиғатны Ул бик мұқтаж безіні көруге Битараф һәм ихтибарсыз булу Алып бара аны бетүгә Дөнья куып, дөнья күрми калыма Йөгер бузма гомер арасын Вакыт табып шықсын табиғатқа Һәр кем тарта тұрмыш арбасын Тұрмыш арбасын Ниһаят, лайыклы беренче урын иясен белер вакытта килеп җитте. Бүген аны тантаналы рәвештә Регина Гареевага тапшырабыз. Регина үзен оялчан кеше дип саный, ләкин кирәкле урында кирәкле сүзне әйтә белә икән. Афәрин, Регина, сине чын күңелдән беренче урының белән котлыйбыз. Яшырым сөюләре, бу сөюләр беләм ялгышта. Агым судай, ага гомерләрем, янып көеп сары сагышта. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергәләмә йөрәккә Сыман. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергәләнә йөрәккә шитлектәге нәни кош сыман. Сөйрәп алса мәхәббәт тупканы, булмый икән калып тотынып. Янармын инде көл булганчы, булган язмышыма буйсынып. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бергәләнә йөрәккә шитлектәге
Бигрәк авыр яшерен сөюләре, бу сөюләр беләм ялгышта. Агым судай, ага гомерләрем, янып көеп сары сагыштан. Янып көеп сары сагыштан. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган ак томан. Ярсый бәргәләнә йөрәккәем, читлектәге нәни кош сыман. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган ак томан. Ярсый бәргәләнә йөрәккәем, читлектәге нәни кош сыман. Ярсый бәргәләнә йөрәккәем, читлектәге нәни кош сыман. Читлектәге нәни кош сыман. Читлектәге нәни кош сыман. Шулай итеп, бүгенге тапшыруыбызда без оялу хиссе турында сөйләштек. Урыннарны билгеләдек, димәк инде саубуллашсак та була. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында мин Лилия идем. Киләсе атнага кадәр пока-пока барыгызга да.